Yapon яңалыклары белән мин Гөлнара. Мин Алсу Бүген безнең өченче чыгарылыш. һәм минем сезгә аңлатырга теләгән өченче тавымның рәсеме. Никко Ширане-сан тавы. Иң беренче менгән тауларымның иң беренчесе. Биеклеге 2578 метр. Иң беренче тавым. Иң беренче. Менә бик истә калды инде ул. Бик шундый озын маршрут белән без әйләнеп кайттык. 30 километр. Никко Ширане-сан тавына менеп, Япония тауларына гашыйк булдым. Барысына менәчәкмен дип үземә вәгъдә бирдем. Шундый матур анда, менә шундый иде. Менә бу минем фотография. Төнлә карасаң, күлләр күренә анда. Уртада күл. Күләйе. Анда төшәргә дә була. Шуннан төшеп, икенче тауга менеп, шулай итеп, шундый озын маршрут белән кайттык. 30 километр булды барлыгы. Бер көндә. Бер көндә, ие. Матурсын. Бу Никко Ширане-сан тавы Никко якларында инде. Точиги белән Гумон префектурасына керә менә бу тау. Уртада кала инде. Кала калай. Тагын менәсем киләр. Икенче маршруты да бар. Анысына Талия белән менәргә телим. Искиткеч әйе, безне дә алып бар, безне дә. Гит булып эшләсәң була инде хәзер име тауларга. Алып бара аласың. Тау белгече. Тау белгече Алсу. Таулардан төп яңалыкларга күчик. Япониянең символы булып торган 3776 метрлы Фуджи тауының ясалуына якынча 700 мең елдан артык, ләкин аның күренә торган бер урынын алгы планда Лобсон кибете күренешен кара киртә белән каплап куйганнар, яп куйганнар. Бу хәбәр соңгы көннәрдә бик популяр булды. Моны киртә белән каплап куюларның сәбәпләре әлбәттә турист килүчеләрнең күплеге, чүп-чарларның күбәюе һәм машина кую кагыйдәләрен үтәмәүләре японнарны борчыган, әлбәттә. Һәм бу юл хәрәкәте өчен дә бик куркыныч булып торган. Бу хәбәр чыккач, реклама булып тора бит инде бу. Реклама булгач, Франциядән килгән 45 яшендә бер француз турист киртә турында онлайннан белгән, онлайнда күргән һәм махсус моны күрер өчен Япониягә килгән. Ул чыннан да туристларның кагыйда үтәмичә юлда йөргәннәрен күреп, японнарның киртә куюда дөрес эшләде дигән фикергә килгән. Мин дә барырга телим дип ул җиргә отметка куйган идем бер җиргә. Әмма шундый матур җир инде. Юл шундый зур юл и Фуджи тау инде. Янда менә нидергә кирәк инде. Юлны пересекать итеп, менә шу уртага басып, карточка төшәләр инде. Шундый матур җир инде. Менә туристларның күп булуы кая гына барып чыкмаганнар. 2024 елдан Фуджи тауына менер өчен алдан брон ясау законын чыгардылар быел. Әле башка елны алай андай брон ясамыйча да килеп, шунда 1000 йеныңны түләп кирип китергә була иде, менергә була иде Фуджи тауына. 1000 йен инде 500 сум, име? Акча белән санаганда, рубль белән санаганда. 500 сум тирәсе. Менә быелдан, менә башлана бит инде июньнән, менә башлыйлар. Сезон башлана, име? Әйе. Брон ясарга кирәк алдан. Алдан берничә көн алдан, бер айдан да була инде. Әле бронь урында булмаска мөмкин. Урында булмаска мөмкин. Кеше Хәзер бигәсен дә күтәргәннәр. 2000 йен. 2000 йенга. 2000 йен. 1000 сум түләп. Бәяләр артты, бар нәрсәгә артты бәяләр. Аңа да артты инде. Тауга менү соны, кеше соны шиклеме? Шикле булып була инде, Шикле булачак, әйе. Бер көндә ничә кеше белән шикләнгән? 4000 кеше генә менә ала көнгә. Мин дә менергә телим. Башка җирдән әле, башка диңгезгә кулыңны тидерәсең диде. Менә шулай нолдан башлап менергә хочу. Менергә телим. Диңгезгә кулыңны Әйе, Шизуока ягыннан, менә диңгездән үк нолдан башлап, 0 метрдан. шулай итеп менергә тиесең. Әйе. Сен кайдан мендең, кайсы яктан мендең? Бөтен кеше менә торган җирдән инде, 5нче станциядан. Нидән, Яманаши ягыннан. Яманаши ягыннан, әйе. Автобус белән 5нче станцияга киләсең. Бераз өстәрәк инде ул. Әйе. Өченче яңалыкка күчик. Өченче яңалык. Япониядә яшәүнең уртача бәясе нинди? Япониядә яшәү кыйммәтлеме? Арзанмы? Хәзерге вакытта Токио дөньяда 19-нчы урында икән, кыйммәтлек буенча. Беренче урында Хонконг, икенче урында Сингапур, Шанхай 12-нче урында һәм аннары соң Токио 19-нчы урында икән.
Һәм алар кыйммәт шәһәрләр арасында инде. Япониягә килергә теләгән кешеләр бик күп сорый. Мин Япониядә яшәй аламмы? Япониядә күпме тора? Мәгълүматлар буенча 2024 елда Япониядә бер кеше өчен яшәүнең уртача бәясе якынча $1000. Ничек сиңа менә бәяләр кыйммәт килдеме, арзан килдеме чагыштырганда инде? Нәрсәләр инде арзан килде мәсәлән? Арзан килмәде. Арзан Миңа килде, миңа ни килде мәсәлән арзан? Бензин мәсәлән, бензин. бензин әйе арзан. Арзан килде, Татарстан имме? белән чагыштырганда менә бик арзан кебек күренә инде Татарстанда да. Ләкин японнар Бәяләр хәзер. кыйбат диләр, име? Алар өчен кыйбат дип әйтәләр бит инде, име? Шул вакытта бик шаккатканым. Алар соң ни арзан килде миңа. Термаль сулар. Әйе. Термаль суга керү мәсәлә. Ул бит инде бездә бик кыйбат, люкс. Әле туристик булмаган җирләрдә бөтенләй эшсез бит ул. Шундый эшсез менә. Көндә 300 йен, 200 йен. Өйдә юынмыйча шунда гына юынырга була. Көндә барырга була. Әле мин бит Төркиядән килдем. Төркиядә тагы да кыйбатрак бу термаль сулар, су булсын. Су миңа бик өчсез килде, мәсәлән, беренче тапкыр килгән вакытта. Шакатты инде су. Ну, ул Татарстанда да кыйбат түгел инде, ләкин Төркиядә кыйбат. Мәсәлән, ваннага су тутырып юынмыйлар. Монда бит инде көндә иртә белән шуның белән башлый көнебез, име, ваннага су тутырабыз. Йоклар алдыннан тагы тутырабыз. Өчсез. Кыйбат түгел су. Ул миңа өчсез килде, бензин өчсез килде. 100 йен кибете, 100 йен кибете. Әйе, киемнәр өчсез килде миңа, кием. Һәм шундый яхшы тегелгән, Качествосы яхшы. тузмый, кайчан тузыр микән бу дип тузсын телим, теге яңасын алырга, өстенә алырга теләмим. Без минималист төшенчә белән яшәйбез. Әзерәк әйбер булсын дип. Кыйбат булганнар инде шул өй инде, өйләр кыйбат, машина кыйбат, автомобильләр. Яшелчә, җиләк, җимеш кыйбат. Бәрәңгене дә бер тән әйтер бала без. Бәрәңгене мин ашамый башладым, монда килгәч бик ашыйсы килми нигәдер. Ашыйсызмы бәрәңге? Ашыйбыз әйе. Ашка берне салабыз. Ну, әйе, вакыты белән инде. Без монда Чиләкләп ашамыйбыз инде һәр хәлдә. Чиләкләп ашамыйбыз. әйе, тәне ашыйбыз. Баллы бәрәңге күбрәк ашыйбыз, баллы бәрәңге. Сытсымаймы дип атала. Һәм файдалырак ул ипиләр кыйбат. Әйе. Әйдә, менә Япониядә яшәү бәясен исәпләп карыйк. Бер гаилә өчен уртача азык-төлек чыгымнары ай саен 41,000 йен булса 20,000 сум була инде. Дөге икмәк кебек ярмалар өчен 26,000 дигән 13,000 Әйе, сум. 13,000. 13,000 сум. Ит балык өчен күпме? Күпме төлибез? Ит балык өчен 2,000 сум. Һәм җиләк җимеш өчен Әзиме мондай дөрес язмаганда бу ит балык. Ит кыйбат инде. Кисә генә дөрес. күбрәк инде, күбрәк. Бу теге уртача дигән бит бу. Уртача кайбер кешеләр ашамый. Уртача бу бөтен Япониягә бүлеп дителгән инде. Һәм җиләк җимеш өчен дә 2,500 сум бирәсе. Кемдер күбрәк ашый, кемдер әзрәк ашый бит инде, кемдер балык бер дә ашамый. Хәзер электр, газ, су, коммуналь хезмәтләр 6,000-7,000 сум. Япониядагы арендага күчик, арендалар кыйбат. Иң зур яшәү чыгымнарының берсе аренда. Токиодагы бер бүлмәле яки студия фатирының уртача айлык арендасы 90,000 йен. Уртача айлык 45,000 сум дигән сүз. Һәм бу без барысында иң кыйммәтле Токио, өчсезрагы Осака һәм Япониянең тагы да өчсезрагы Хоккайдо кебек яки авыл җирләрендәге арендаларның уртача санын исәпләсәк, 62,000 йен булып чыга инде. 62,000-не сумга әйләндерсәк, 31,000 сум. 31,000 сум дигән сүз. Уртача 6,000 икән. Һәм бүтән ниләр бар инде? Салым, пенсия, медицина страховкасы. Иң кимендә 100,000 сум Кирәк. эшләсәң, яшәргә була. Яшәргә була, әйме? Аренда үзеңнең Иң кысып кына инде, кысып тотсаң,
Үйіңді ашасаң, көңіл Ee, açмыйча, Кыйбатлымы тауга менүү? бик кыйммәт дип әйтмәс идем. Тауга менүгә бит инде Фуджи тауына гына акча түләп менәсе, ә башка тауларга бушка тау өчен түлисе түгел, ә болай юлга гына кирәк инде. Юлда ашарга, тауда ашарга, шул Әйе. гына. Бер кешегә? Бер кешегә 1 ман дип әйтәм инде. Мен 1 ман 5000 сум китә инде. 5000 сум Кирәк. кирәк. Әйе. Ярый, күп түгел име? Күп түгел бит. Әйе, ну ашыйсың да инде. Кафеда ашарга туры килә инде. Әйе, бу якын тау чыккана инде, яки Хоккайдо кебек еракларга бара калсаң, анда күбрәк китә инде. Бер көнлек кенә тауга кайтканда 10 сумга керәсең, күчтәнәчләр аласың. Җитәдер дип уйлыйм, шулай. Мин Әйе. шулай. Миңа җитә. Карап бетергәнегез өчен зур рәхмәт. Киләсе җомга көн кич белән яңадан күрешербез дип саубуллашабыз. Сау булыгыз. Сау булыгыз.